Ил күләм җиңү көнен бәйрәм иткәндә Казанның Шабакса бистәсендә дә тантаналы рәвештә хәтер мемориалы ачылды. Ачылыштан Мөршидә Җихан репортажы. Шабакса халкы өчен быел җиңү көне бәйрәме гадәти урында түгел, яңа мемориал янында узды. Башта без менә шундый бик сугыш ветераннарына bir zor матур гына памятник төзергә булган идек, төзедек. Янасы инде проектлар үзгәреп бара. Онда поликлиника төзергә урын кирәк булды да без мемориаллык күчергә булдык. Аны күчереп салуны башлап йөргән Марсалиев тантаналы чараны ачып, иң беренче ярдәм итүчеләргә, бигрәк тә Казанның Совет районы хакимияте җитәкчеләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Үзебезнең бистәбездә матур гомер итәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Тантаналы ачылыш тәмамланса да, халык таралырга ашыкмады. Мәңгелек ут каршына балалар чыкты. Төгәлрәге алар үзләре җиңү көне уңаеннан махсус җыр, шигырь өйрәнеп килгәннәр. Балалар чыгышына бигрәк тә сөенеп утырдым ди бәйрәм кунагы Илдус Таһиров. Әгәр дә менә шушы яшь буын, шушы рәвештә җиңүебезне, шушы рәвештә билгеләп үтеп килә икән, димәк безнең яшәешебез дә мәңгелек. Шабакса бистәсе үсә хәзер биредә мәңгелек уты янган хәтер мемориалы да бар. Җиңү көнен бүләк итүчеләрнең вәсияте булып калыккан хәтер сакчысы ул. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.